Кошлар сайрый. Сез әйтерсез, ул минем әйтә торган темага кагылмый дип. Юк, кагыла. Егетләр теге кызлар белән йөрешкәндә ничек сайрыйлар. Әле мин пединститутның тулай торагында торган чакта соңа калып кайтып киләм. Анда 11 вахтермы кычкыра, егетләр кочаклап тота, кызларны җибәрмиләр, тегеләр китәсе килми. 11 вахтер кычкыра, хәзер биклим тулай торакны, керегез тизрәк, ди. Мин эчемнән уйлап куям, бер 10-15 елдан соң да шулай сез, 20 елдан соңмы, бер-берегезне кочаклап, кочагыннан чыгарасы, җибәрәсе килми, тотып торырсың микән, дип уйлаган булам. Мин әйтәм, шул бер 20 елдан килеп, шунда кочакланышып торсагыз, теге элеккеге парлар, мин сезгә бер премия бирерим. 1 меңме, 5 меңме, 10 меңме, хатта урысча әйтмешли, за преданность дип. Ә нигә әйттем алай? Базардан чыктым да килә ятам, бер ир кеше бәрәңге сата, сөйләшеп киттек тә, мин әйтәм, быел Татарстанда менә салкын кырау бәргән бәрәңгене хатта уңыш булмас дип яңадан утыртканнар, мин әйтәм, бәрәңгене. Аларда файда булмас инде, чөнки ул ди. Шулай сөйләшеп киттек тә. Ул ике хатын-кыз килә ята. Мин ошо ялгыш хатыннарың килә дидем. Бу ачуланды, яратмады. Ну, нәрсә, аларны яратмый икән. Усал ди хатын ди, тегеләй ди, былай ди, хатта ошатмады. Хатыннар, мин әйтәм, ха, шунасын беләсезме? Хатыны берсе төшерәм дә мин чыгып китәм, матур гына ясаганнар. Добрый день. Да я просто каждый раз люблю снимать вот так красоту вашу. Как-нибудь приду, даст Бог, обязательно. Спасибо. Да, Не, спасибо вам тоже. Не. Шул хатыны на мин нәрсә дим? Мактады сине киявең ди. Ә ул ачуланып, юк, ул мине мактамас, эт ул ди шундый, ә кабахәт нәрсә-нәрсә дип, хатыны ирен сүгә башлады. Ә мин әйтәм, ул сине киресенчә мактады, мин әйтәм. Киресенчә, киресенчә сине мактады. Мин әйтәм, ирең, мин әйтәм, хәләл җефет дип әйтәләр инде бездә. Ну, бездә инде халыкта шул ирең дип әйтәләр инде кыска гына. Шулаймы ни дигән була? Әйе, мин әйтәм, ничек сине мактады, сине мактады дип. Күрдегезме? Менә мин һәр кайсы вакытта уйлыйм, ул бәлки туганнары, бәлки туганнары нитсә аны, геләй шул алдап торса, нәрсә диләр, кайсы вакытта сладкая ложь лучше, чем горькая правда, ди. Кемдер әйтә, лучше горькая правда. Горькая правда, җәмәгать, әче хак, хакыйкатьме, хак, ул әчедән кайсы вакытта кеше туя. Син, мәсәлән, өлкән кешегә әйт, карт, карт дип, нәрсә ул туйдырмыймы анарга? Әле кайтып киләм, ә күрше марҗа миңа: яшь әле, яшь әле син, яшь әле. Ну, миннән өлкәнрәк булгач, яшь әле, яшь әле дип күңелне ачып җибәрә. Шуның шикелле, әле мин элек уйлыйм, ник 40-50 яшьтә хатын-кызларга девушка, девушка дип әйтәләр. Аларга күңелле икән. Нәрсә турында мин җәмәгать әйтәсе килгән? Алар тормышта торып бер-берсеннән туялар. Балаларын яраталар, балалар өчен торалар. Мин әйтәм, ул бит минем әйтәм, күз алдында гаиләләр анда хәләл җефете белән тату тормадылар. Эт белән песи шикелле тордылар. Балалары өчен түзеп тордылар. Шуннан соң берсе-берсен аерылгач сагына башлыйлар. Хатта мин әйткәнем, инде туганнар тыңлап торса, ачуланыр. Шуңа күрә мин инде турыдан-туры әйтмим инде. Мәсәлән, бер кешене әйтим, бер апаны дип, шулай дип әйтик инде, ханым дип. Ул теге анын кияве, урысча әйтмешли, алкаш, гел эчә дә эчә. Бу әйтә: ник менә ул аның белән аерышмый, ник ул аның белән аерышмый, ди. Шуннан соң бу тол калгач, ханым соңгыдан әйтә, эчкән кеше булса да торсын инде, ди. Чөнки ул гел торып өйрәнгәч, ялгызлыкны авыр анарга кичерергә. Шуны әйтәсе килә. Үзегез карагыз. Үзегез карагыз тормышта. Нинди сайлау ясыйсыз? Кайсы вакытта була беләсезме сайлау? Урысча әйтмешли, между хреном и редки, редькой. Әйтәләр урыста, хрень, хрен редьки не слаще ди. Шулай әйтәсе килә. Ә тик бер-берегезне, тормышыгызны арасына агу салып, кайсы вакытта туганнарына кеше зарлана, эчен бушатам дип, туганы әйтми инде, яр инде, түз инде, яхшы кеше сиңа эләккән. Ничек тә булса түз, бүтән кешеләр дә бит анардан да яманрак дип әйтмиләр. Алар эченнән шатланалар, бигрәк якын кеше көнләшә бер-берсеннән, туганнар бер-берсеннән көнләшәләр. Шуңа күрә җәмәгать әйтәсем килә, ул теге урысча әйтмешли, разум молчит, когда кипят страсти ди. Или тагын нәрсә әйтәләр инде. Яисә истина испаряется, когда кипят страсти ди. Шуның шикелле кеше кеше белән бер янында берсе тора, бер-берсенә туялар, ялкыталар бер-берсенә, кырылышалар. Ә ул теге әйтем бар бит, ияләшкән чиреңнән ди, үлмисең ди. От привычной болезни не умирать дип урысча әйтәләр. Ул бит бер-берсенең менәсен белеп торалар, ничек тә булса түзәләр. Теге никотин кебек, мәсәлән, кеше тәмәке тарта, ютәлли, зыян икән белә, ә кайсы вакытта болай тәмәкене ташлап була, ә менә тормышта бер авыр мизгел булса, я чирләп китсә, миңа бер духтыр әйтәдер, анда чирләп киткәч, мине дә ташламагыз ди, чөнки организмы сезне көйләнеп беткән шул никотинга ди. Шуның шикелле тормышта беләсезме, авыр авыр чор килсә, инде анда үзгәрешләр кирәкми, минемчә. Ә әгәр дә сез әле исән сау булсагыз, балаларыгыз урнашкан булса, чөнки аңлар, әле комедия бар бит, импотент дигән, шунда әйтә, а ул ди синең малаең ди үскән инде, аңлар ди. Шуның шикелле аңларлар туганнар. Анда үзегез инде сайлагыз. Ә азапланып яшәү дә ул дөрес түгел минемчә. Менә шуның белән тамамлыйсым килә. Чөнки теге комедия тагы әйтсәм, Земля Санникова дигән, мне сердце вещует ди. Шуның шикелле нәрсә сезгә йөрәгегез, урысча әйтмешли, вещует. Йөрәгегезне тыңлагыз. Тирә-яктагы дусларыгызны, я кавычка, кавычка белән язган дуслар дигән була, я туганнар, аларны бәлки кайсы вакытта тыңлау дөрес тә түгелдер. Шуның белән тамамлыйсым килә, чөнки вакыт бетеп бара. Ә мине инде тагы 10 минутка калдырасым килми. Исән сау торыгыз. Уңышлар, гаилә бәхете, гаилә тынычлыгы, гаилә татулыгы. Татулыкта яшәсәгез, сәламәтлек китми сездән. Тату яшәргә кирәк һәрчакта да. Бер-беребезне түзеп, аңлап, сау булыгыз.